Президент мезады Американың Даллас шәһәрендә Кошма штатларының жетекчеләренен багылы эшялар сатылачак. Иш бу шәһәрләрнең арасында Америка Кошма штатларының 6-нчы президенты Джон Квинси Адамсның фотосуреты, элек олган Авраам Линкольн иле Ведал Шуф тәдбирендә кулланылган боры, МД Джон Кеннеди ве Дональд Трампның рәсемләре. Дәүләтнең шундый ялбашчысы үз туган шәһәре Нью-Йоркның рәсемен 2005 елда япкан иде. Шунда бу рәсем өчен 8000 долларга бәрәләр. Базарлык җума ертесе көне ачылачак.